Yıldız bayırmadan alıp gitgende yanan yıldızlar arasında yakasısın yanan yıldız. Все, biz заставканы қарадық. Қаминде достар, барыңызға сәлем. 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 Сіздің біле қараштығымы. Біз жиылдық, қаминде яңа йылдыз іш проектінің үшінші сериясын қарарға отырдық. Һәм сезгә реакциябызны төшерәбез. Азапта қатып қарам. Азапта біздің викторина. Шутка, кеттік. İzleyeniniz benim ismim Gülay Seferova. Siz de MTV TV kanalında müzikal reality show Yaman Yıldız proyektini ko'rasiz. Әлеге проект Татарстан Республикасы президенты Рөстәм Нургалиулы Миңнеханов ярдәме белән тормышка ашырылды. Яңа Йолдыз татар эстрадасында үз урынын булдырып, сәхнәдә балкырга теләгән яшьләр өчен. Бүген кастингның 3нче көне вакыйгалар кызганнан-кыза бара. Инде сайлап алу туры аша шактый егет-кызлар үтте. Сайлап алуны мәртәбәле жюри әгъзалары башкара. Кемнәр алар? Дигез, искә төшерик. Алыштыргысыз Лина Арифуллина. Рәсәй актрисасы, режиссер, продюсер, проектларның автор. Аның проектлары «Фабрика звезд», «Цирк Вижн», СТС зажигает суперзвезду һәм башкалар. Шулай ук быел безнең белән кабаттан Зөлфәр Хәкимов. Драматург, Тизгенә. Bir секундна. Кайтарамга. Кире? Нормально сен. Продолжай. Devam edeceğiz. Татар эстрадасында яңа стулыш алып Яңадан яздыралар микән? Меңәрләгән татар халкының яраткан артисты. Быел Яңа Йолдыз проектында Дамир Сабиров. Пародист, юморист, Татарстан Республикасының атказанган артисты. Тагын бер жюри әгъзасы Фирдәүс Кахиров, Татарстанның һәм Башкортстанның атказанган артисты. Татарстанның тавышы. Яңа Йолдыз проектының жюри әгъзалары исемлегендә тагын бер исем ул Ильгина. 2007 елда Барсмеди компаниялар оештырган Саша танылган җырчы. Монтажга куябыз. Костюмны куй. Рубашка, галстук. Ярай, кесті. Звонили бар еді. Грилева, Елена Шериф, Изидere. Әдилә, рәхмәт. Әдилә үзенең анкетасында шулай ук язган иде. Халык җырларын башкарырга бик яратам. Аларны чын күңелдән Мен проверка җитәрбез. Сезгә бик ошады бугай. Бик мотор, бик яратам. Бу кызларның шул хәтле. Шулай ук ул җырны бик яратып башкарды. Бу 60 елларда ук язылган, әле иртәрәктер дә бәлки. Узган гасырның 60 еллардагы җыр бит инде ул. Менә шундый яшь мотор кыз шуны башкару бу заманда ничектер. Яшь мотор, узын буйлы, сәхнә, кешеләрне яратам. Менә мин дә шуны уйлап куйдым әле, нинди зур бик кешеләрдә. Бик шат миңа. Тавышы тыелды миңа килүс. Нәрсә диярсең? Биназны бетерде. Зөлфәт абый белән килешмәй булдырган мен бу җырны үлеп яратам мин.
Өзім башқарғаным жоқ, ләкин мен тыңларга яратам һәм хатын-кыз башкаруында күбрәк яратам бу җырны. Һәм шуны гына әйтәсем килә, Әдилә, киләчәктә бу әле менә бу конкурста синең киләчәгең ничек барасын әле коллегалар әйтеп үтер, аннан соң соңрак нәтиҗәсе билгеле булыр. Менә милизмнарны кушасың бит инде, бурмалар дип әйтәбез, дәйме? Артыгы кирәкми аның. Теге такытка сыеп бетәлмичә алары кирәкми аның. Аның кайчагында тургарак җырласаң да, бигрәк тә беренче куплетларда аны әз-мәз генә тәм өчен генә кушып җибәрсәң, ул күпкә яхшырак. Теге такытка сыеп бетәлмисең, киләсе фразаны башларга кирәк. Син әле тын да алып өлгерәлмисең, шуңа күрә. Монысы инде сиңа бер төрле киләчәккә бер киңәш кенә инде. Данир, елмай Зинхар өчен. Мин сине болай күрә алмыйм. Юк, мин Данир ул һәрвакыт уйлый. Ул уйлый, кешене рәнҗетмәскә дә тырыша. рәнҗетмәүдән түгел. Аңлыйм, менә Зөлфәт абый нәрсә әйтте, 60-нчы елларда шушылар һаман 60-нчы ел белән бара алмыйбыз Бик бит. аптырап утыра. Монтаждание видит үзенчәлек. Юк, яңа йолдыз бит, яңа җыр түгел. Яңа җыр түгел, яңа йолдыз. Ну, менә монда яңа форматта Титрлар өсти башладылар монтажга. Монтажер сменился, что ли? Яңаша чыгышлар ясаган җегетләрне, кызларны Зөлфәт абый кабул итеп үтәлми, һаман элеккегесен сөйли ул. Мин элеккегенә дә каласы килми, төрле юнәлешләр Шуңа менә монда сугыш башлана соңрак. Молодежное направление. Мондый матур кызлар бик сирәк чыга. Не удивляет. Так, матур кыз нәрсә дияр, Эльвина? Юк, элек аны сөйләшкән. Беләсезме, мин менә бу як белән дә килешәм, бу як белән дә килешәм. Yok, Daniel bitinde. Әйе, шуннан да. Bilmiyorum. Шуннан да тембры да матур, шуннан да халыкчан җырчы. Әмма дә ләкин Но это хорошо, что есть дөрестән в дә жюри бу человек, проект, который из-за молодежь. татар моңы түгел. әйе, бу проект әзрәк башка. Элекке булыр өчен Тавышны гына түгел, монда хәрәкәт тә кирәк, сөйләү дә кирәк, үзен тоту да кирәк. Нейтральный торган проект бу. Чөнки Yok, монда bu бит değil de башка bu этаплар da түгел değil булырга кирәк. de. Друзья мои, мне нравится, что вы так разделились. Скажи. Знаете, она просто милая девушка и милая и шикарная песня, там легендарная песня, которая напоминает всем поколениям, это не критерий, на мой взгляд. Поэтому для того, чтобы я на все это смотрю, знаете, я вот хорошо, что я не привязана к, ну, скажем так, такой плотной истории, хотя корнями, так сказать, я вообще и татарка, но тем не менее. Вот хорошо, что я не знаю подробностей, в отличие от моих коллег. Надо учиться. Конкурсы, где в итоге выходит артист. Нашего конкурса. O телеканал Пятница мünəzərlərinə reality şovlarında şunu deyilmişdir. Aşsızlıqlar bu qədər. Әдилә, тауышына күшәбез. Ксения Собчак bizning интервьюларда тоже айрым сүзләрне. Демәк, алга таба үтәсен дигән. Играть в футбол даже отладмадылар. Мин мөмкинлек бирәм. Я ошибся. Келес. Мин Проголосуем. мөмкинлек бирәм. Неге кеше мөмкинлек бирә, Данир Сабиров юк, Лена юк, Лена юк. Мен кайсы ул үтмәячәк. Үтмешкә ике үтмәй. Меніңше Лина бирәчәк. Лена ничек каршы шансың ул Лена? Нәрсә бу Лена? Шанс бирәчәк. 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 Киләчәк. Бирәчәк. Нәрсә? Үтмәй. Үтә. Үтә дип уйлыйм. Хотя Бездә икегә ике үтә үтмәй. Бездә дә бүленде. Эльвина, Өчкә ике. мин мөмкинлек бирмим. Сизгене җилмәдеңме? Данир, Ну, мин дә үз фикеремне алам, барыбер да мин мөмкинлек бирмим. Лина. Ну, я уже сказала, да, выше. Поэтому повторюсь, Җырлатмадларны я пока на сегодня шанс не даю. Ул бит инде узганында катнашты. Чыжыга килер микән? Ике кеше. Аны икенче. Хәмзә катнашмады. Әйе, ул безнең белән не дәйли. Юк, безнең белән бер көндә катнашты. Йо. Нина Шамбок, как? Мои смотрели все. Телевизор. Что было?
İrşad, İrşad falan isim işler. İrşad. Başka bu ne? İrşadını bilen İrşad. Ya halkın şad mı? Спасибо, спасибо. Спасибо, спасибо. А давайте, знаете, простите. Вы, наверное, волнуетесь? Я вас понимаю. Волнуюсь. Мы тоже. Вы не поверите, потому что мы отвечаем за конкурсы, мы хотим, чтобы нам попались все прекрасные артисты. Можете еще раз исполнить, но я попрошу очень Эльвина вас подойти к нему. И возьмите, пожалуйста, за руку к Эльвине и спойте ей эту песню. Если вас это не затруднит. Это актерская. Былай да Эльвинаға қарап жырлады Нет, подождите. Одно дело пел, посвящал, а другое дело возьмите ее руку. А теперь посмотрите на меня, пожалуйста. Скажите, у Эльвины какого цвета глаза? Нет, на меня смотрите. Зеленого. Зеленый тебе? Серый. Может, цвет так Вот так-то. Вот так вы разглядываете людей. Я просто из-за того, что вы поете, и вы все всегда поете. Вы закрываете глаза и не видите людей. А вот сейчас, пожалуйста, держа руку Эльвины, спойте нам эту песню. Если что, вы на страже. Друзья мои, если что, уважаемые, вы подхватитесь. После таких испытаний проходит. Вы можете с ней погружиться. Эльвина кызымы да находите. Кажется, берется, я верю. Давай. Это шлиму накиттелімна. Дальше, на нее все. Руку ее помните, руку, помните ее руку. Где помните руку? Не заработали. Гениально, спасибо. Спасибо. Что вы сейчас чувствуете? Ну, клево же. Штормит. Это же отлично. Конечно, конечно. Эльвина менің қаршыға келіп баса, мен де сөздерін ұнтырайым ана. Данияр, микрофонды алған екен еді сені башта нәрсе жетті, сеңа нәрсе жетмеді. Но Эльвина белән жырлағаш, нирәк мин киресенчә нотага эләкми башларсың дип уйлаган идем. Чистарак жырлады. Килешәсезме? Икенче жырлавында. Но андый әйбер дә бар. Беренче чыгышта барыберлеге. Беренче чыкканда сәхнәгә икенче чыгыш аермалы әйбер инде. У него какое-то назальное пение, да? Тоже Лина ханым ышаным кертте үзеңә дип әйтик инде. Тынычландырды әзрәк. Берәр яшьрәк кыз булса, каршы. Yok, вокальные данные есть. Просто ну, слабо подает. Yok. Емен тавыш бирәм, килеп бирәм, үтә, алга үтә.
Güzel montaj. Тәҗрибә, опыт диясем килә. Минем әле мондый рольдә булганым булмады. Дөресен әйткәндә, әмма дә ләкин мин инде сиздем, ул минем колына ничек кат итеп басканнар. Хореография мощная была. Бияк кадайландырды, дигәк кадайландырды. Билет табырга кирәк бит. Әйләндереп кенә салмады. Менә кайткач ирен күрсәтер әле. Дигәндә монда әйләнеп йөрүеңне. Сигез бу моментны күрсәтмәгез. Миңа генә җибрәгез. Сіз бойы так цитаты. Запишу. Дөресен әйткәндә, шуннан да икенче тамашаларында ул инде ачылды, ничектер менә бер рольдә кебек хис итеп җырлады. Шуңа күрә Напишите там в комментариях, я не знаю, я моя достаточно под комментами у ребят, скажи, я монтажер. Қол жіберіңіз. Да, это я. Мы будем рады познакомиться. Креатив уже что-то по-новому, уже Бірінші интересно. шыққаннан мен кішінің көзіне қараймын әлбәттә. Я посвящаю этот выпуск монтажу. Тышқы қияфатын да еске алам. Әлбәттә аның көңілі саф. Шуңа тавышы да шуны күрсәтә, ләкин вокал белеме бик юк. Рәсми рәвештә укымасаң да ниндидер тыңлап та өйрәнеп була бит. Тәҗрибә юк кебек синдә. Ничектер белән ничек бара, менә ничек бәлки чактан шунда мыгырдап кына үз алдыңа йөрисең, шуның кебек кенә синдә. Әгәр дә тотынсаң, синең мөмкинчелекләрең бар. Башлыйбыз Зөлфәт әфәнде сездән. Мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Мин мөмкинлек Тиз генә үтә үтми. К сожалению. Белмим, слабырак булыр. Мен қалса өтмей. Вокал жағынан мен Филюс абый белән килешәм, вокалы слабырак. Хотя теге мындай испытаниялар Лина берсе, обычно большинство Я- үтәләр. Ну, Ну, мне кажется, Это у нее актерская, как бы держаться на сцене, а вокал жағынан это убить. А вокал жағынан школянырга керек. Ему уже испытание дали. Не Ол получилось. аңа бирлер, что ол систен үшін, шул тойсын үшін. Менимчә дә үтми. Дәле? Үтми. үтмейме? Әнәз Ну, бит. үтсә Полицейский хәзер аңа гаштар комментарийлар yazmasınlar için. Еңдә. мин мөмкинлек бирәм. Филюс. Яу. Мөмкинлек белмәйм. Берми. Бирәм. Бире. Сиңа мөмкинлек Үзен бирде. итте дә вокал белемен әздеп. Үземнән алып әйтәм, менә минем башымда шушы әйбер кеше әйтте. Мин укыдым Салзакичнең актеры татарской эстрады бүлегендә. Гомергә миңа сылды телепивес. Ну, аның белән мин риза. Мин җырчы түгел, ләкин харизма дигән әйбер бар бит. Икенчесе үз өстендә ул әкемне әлдә шул вакытта ул миңа юк дип әйткән әле. Дим мин. Менә шуңа күрә бу очракта мин сиңа юк диям. Мөмкинлек бирмим. Рахмат. Башкалар рәхмәт. Ике кеше мөмкинлек бирде, бер кеше юк дип әйтте. Эльвина. Бирәләр. Ты же танцевала с ним. Мин тиз өйрәнәм. Анкетадагы язуны онытмагыз, пожалуйста. Покупай, конечно. Что за полево? Прекрасно. Скорее, гиды. Айша долго. Долго думать. Мөмкинлек. Борчыласың? Берем дип тора, берем. Кульминация просто. Икегә ике. Ике кеше мөмкинлек бирә, ике кеше мөмкинлек бирми дип әйтте. Хәлиткеч тавыш Линага. Надо кирәк. Я прониклась, потому что когда даешь упражнение ученику, учитель уже включается, если честно. Но напомню, это профессиональный конкурс, очень сильный. На мой взгляд, надо еще подзаниматься. Берми. Еще нужно, так сказать, набраться знаний вокально в первую очередь. И я на ЛДС 4 тебя будет ждать. Сегодня шанс я не даю. Зор рахмат безіңізге. Иршат, рахмат синең Не, үзеңә. молодец. Но у него сейчас год, чтобы подтянуть вокал и для фильма Килерга И как там, Егор, как Егор Крид, там, ни одна из этих мне не верила, потом вверх без спал, будто верила,
Я как сделал всех, вот все дела. Вот, Дмитриенко были. Игорь Дмитриенко? Дмитрий, я верю. Сам в баню приехал. О, Тургайлар. Утя. Я чувствую сейчас такой голос. Да. О! Например. Очень похоже. Güzelim jüriye kara. Maksudunu çıkart üzerinden de al. Koramayı, bize koramadı. Всегда нужно Ну, все Чувствую. Не, понятно, что надо чувствовать, но момент на смайк, мне кажется, для кого-то поешь. Не для себя же. Эстрада диресінде, харвакат эстрадада. Ну, bu şarapta men bir nechikta baya qo'ya olmayman hozir. Qachondir meni jig'larga yuratgan kishiga deb aytayman. Igor, Sen anlat hele bizga, sen Nishab ishlab yurishni suymandan. Вообще-то Bu tegi eskicha yangi yil degan kibir. Keldim o'zimni ko'rsatirga, xalqqa. Mine sen hazır stop Seni buldum ko'rib bu qo'ydilar endi. yaşab ime. Lakin anlamadım sizga kirib yozgan negativ komentariylarda iletgan benim şey yılcılar yürüyün yanında konkursa kirgen, yaş başarışlar için. Достойный, молодец. Yo'qolsin, nasib shundan da birinchidan men shod Igor seni ko'rganimda. Ondan so'ng men seni mumkinchiliklarini juda yaxshi bilaman. Turli bu rus tilida da, ingliz tilida da jurlar boshqara, uning diapazonini bilaman, narsa ishlay olganini bilaman. Ну, ты голос такой понятен в потом спектакле. Готовый продукт. Ondan Тоже звезда готовая звезда. ertaga boriq televideniyega, boriq radiolarga uni berilgagina. Narsa ishlab ketdim bilan. Филюс, Elvina, Ali bilan bilan По сути, не важно, ол Biz bir tane çalıştırıyoruz. Onlar barısı da bir şulan. Anlaşıldı. Elvina, Danir Han Filuz, Baya Biri Olmalar, Zülfet Efendi sizden. Men bu yigitni kollegalardan ayırmalı olarak bilmeyeyim. Belki işteni bardır. Benim birgine tilek var. Mine kışkırıp zırlaya başlaysınız deysiz değil mi? Anda cümlenin bir sözün kışkırmaya gerek değil ama tuğunca karıları deyip cümlesi bile ditireye gerek ana. Deyip öyleyim ben. Şuna göre ihtibar etti güzel mi? Лена тоже не знает Игоря и сейчас даст свою оценку. Да, знаете, я как-то сейчас от всех слышу, что вы достаточно известны, вы уже выступаете, правильно я понимаю? В своих кругах знают, скажем так. Тогда зачем? Лена Ханом широко известны в узких кругах. Какая разница, все равно. А зачем вам конкурс тогда? Ну, реально, если у вас, видимо, все уже устроено, у вас есть концерты, все равно в узких кругах, неважно. Но мне хотелось бы дальше развивать свое творчество, показать свои песни людям. А мои песни знают только в узких кругах, это артисты. Конкурс «Яна Алдес» показывает песни и других авторов. Других авторов? Конечно. Ну, я готов исполнять песни других авторов. Хорошо. А вот второй вопрос. Вы вот, я просто еще раз говорю, я же не видела, а вы все время закрывали глаза. Вот, я тоже. Вы нас не хотите видеть? Нет, я, ну... Это такая ваша манера? Это моя манера, да. Вы так всегда работаете? Я так настраиваюсь, и чтоб вот... А вот кто видел в узких кругах выступления? Так же с глазами было? И вот я думаю, немножко здесь он еще и волнуется, все-таки и нас увидел, Слушайте, наверное. волнение забыли. Волнение Профессиональный человек выступал уже везде. Чего про волнение-то? Понимаете, я понимаю, трехлетний ребенок сейчас выйдет здесь и будет петь. Вот это волнение.
А когда профессионально уже считается в узких кругах человек, какое волнение? Я не знаю, мое мнение, минем фикр, Игорь, укырга кергәндә дә вокалист син, бала чакта да төрле бәйгеләрдә катнашканыңны белән иптәштән бит туган ягың инде. Кешегә ошый, була бит шундый кеше, кемгәдер гомер буе укырга ошый, кемгәдер гомер буе катнашырга ошый. Менә Игорь шушындый форматтан миңа калса. Игорь катнашты, сез аның җырын ишеттегез, инде тавыш бирүгә күчик. Игорьнең Яңа йолдыз 3 проектына. Bilmiyorum. Üç kişi bireyden. Bire. Da. Dur kişi bire. Yok, ben Hakem de Başta da mesela başlıyor. Lina Lena скажет нет. Lina Не знаю. Да, диле. На что аккуратно. Лина бire. Если все четверо дадут, им тоже. Если у него последний будет. Niye ana özünün icatını ko'rsatilgani yok mu lisan? Mümkünlüğü? Mesela ben ana bilmeyim. Şuna göre. Allah'ın видишь, belki o bilmeyim. Biz Artistlar arasında cevap veriyordur. Cevabımı ayta aldım. Öte. Öte, no Lena Алабызмы, юкмы, журналистлары барысы сездән тора. Чираттагы этапка үтәргә мөмкинлек бирәсезме, юкмы? Зөлфәт әфәнде. Мен мөмкинлек берем. Филүс, Mümkünlük berem. Эльвина, Бирә мөмкинлек. 3 кеше әйе диде. Данир, Мин нәрсә дисәм дә алдылар инде сине. На всякий случай бирәм. Лина. Ну, мне спорить сложно, когда 4 сказали «да». Даже если я скажу «нет», хотя мне ваши глаза были странные, вы на нас не смотрели. Но сегодня скажу «да». Красиво. Игорь, күзі зур итеп ачабыз. Ha, uçakla uçak gider. Üçüncü sizden. Yine şu an. Üçüncü sizden. Serия Allegro şu an Allegro. Yok, серия. Момент var. Al Kovanova Alsu. Сижалы Худай. Yok, Серия. Сезон. серия. Не решал. Все такие свои медички. Дерби жена бейсера düşün. Такой песни сложно. Әнемнең туган көне, ул минем дә туган көн. Бу бит келәтә шатлык, ике Андый же ben bakmıyorum. шатлык, бу Худайның бүләге. Күктән җиргә индерелгән, безнең гаиләгә килгән. Ике бәхетле шатлык, бу Худайның теләге. Күктән җиргә индерелгән. Андый же ben bu kişi değil. Алсу, рәхмәт, исәнмесез, Алсу. Җырына килгәндә, әнинең дә туган көне, сезнең дә туган көнегез һәм менә шулай ике туган көн бергә килгәннәр бер көнне дип җырлады, әйме? Аңлашылган кешеләргә. Данир, син тагын нәрсә аңладың? Озын проигрыш булганда, мин беренче генә сизгәнем түгел ул. Озын проигрыш икән, кызлар торалар, биякка карап, и обязательно менә шушы бер нәрсә дә нигә алай итәләр бөтенесе дә шушы. Ул Башында шилен йөридер өчен. Мин тегемнән торды, мәйдам хәзер кулы белән берне сапырып куя. Юк, бит инде, бәхет безнең өйгә килде. Юк, ул әле проигрыш вакытында дип әйтәм инде. Күптән инделгән. Проигрыш. Юк, әле җырлый башламадың син, но обязательно теге элек ярый инде Әлфия апа теге микрофонның шнурын сузып куя җайларак итеп. Беренче шуны сораулар, нәрсә турында җыр? Әни турындамы, син дә безгә аңлата башлаган дөрестән дә мин күп
Sözlerini anlamışa kaldım. Çünkü artikülasyon yok. Barısı da o harfi bilen. Sizin müzika bilmeniz var mı? Әйе бар, но мен музыка буенча эшләмим бул вакытта. Yok siz vokal mı? Вообще вокал биттем 10 лет назад. Vokal maktabında okudum. Ну demek siz olgan derslerini falan ispat düşürge kerektir. Керек. Hem de ben sizinle eğer de mesela sizinle Yanğa Yıldız proyektinde kuramken ben sizin obrazınızı bütünlüğü özgertirdim. Çünkü bu kulmetlerini ben alıştırırdım. Şeşiğizini alıştırırdım. Şuna göre eli işlerge oldu. Eli bir küp işlerge. Agar da söylep alып туры килсә, әлбәттә, безнең Яңа Йолдыз проектының стилистлары, образ өстендә эшләячәк. Әлегә хәзерге чыгышы буенча бәялибез. Зөлфәт әфәнде. Гомумән мин туган көннән Яратмыйсыз. Яратмау түгел, туган көнне билгеле, ул бит вторник көнне туган өчен вторникны мактаган кебек килеп чыга. Туган гомумән теге карга 300 ел яши, Ташбакка 300 ел яшаганы бит туган көн дип. Озак яши. Безнең өчен ул дәһшәт. Күтәреп йөрү. Мен начар тәэсир итмәде бер ничек тә. Шуңа күрә ни әйтергә дә белмим. Лина, что скажете? Я хотела еще раз уточнить. Вы сейчас певица, поете? На данный этап У меня ощущение, что нет. Нет. То есть вы потеряли вот это вот... Вы сейчас производите больше впечатление педагога. Когда, знаете, то есть педагог это закадровый человек больше. Артист все-таки он в зоне публичности. И ощущение такое, что вы все подрастеряли немножко, все, что, может быть, было у вас. Согласна. Филюс, өстәп куярга сүзең булмаса, тавыш бирә башлыйбыз. Зөлфәт әфәнде. Мин мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмисез. Филюс. Мин мөмкинлек бирмим. Бирмисез. Эльвина. Мин мөмкин. Ул бит башкалар сөйләгәндә пока уйлап утыра. Тимлек. Sen başım boş bulganda, ağzımdan da akıllı fikirler çıkmaydı. 3 тавыш юк диләр. Данияр әйе ди. Лина. Знаете, пусть вас это обнадежит. Да. Я вас благословлю. Мой голос уже ничего не решит, ну, потому что уже все понятно. Но я хочу вам дать шанс, любимое слово здесь у нас, и возродить и вдохновить вас. И я даю вам шанс сегодня. Алсу, bu menimчә яхшы тәртип шулай бит. Монда калмыйсың. Син молодец дип сине алга җибәрәләр. Была просто башка серияны карыйбыз микән, башка теге первый сезон, второй сезон. Нәрсә белеп килә? Нандай җыр белән развит. Үтә. Рәсем карамасыз? Карамадым. Просто кемдер просто килә. Мин дә барып кыстым. Әрмән кылашам. Әрмән Түркия күбе. Рәхмәт, без туктатабыз, шулай бердә борчылма. Әйдә Эльвина башлыйбыз. Эльвина һәрвакыт әзер. Güzel. Бик шибәрсен шәһәрсәгә. 28. 28. Тембрың мотор. Динамика җитми. Менә кайбер сүзләргә акцент ясарга кирәк, беләсеңме? Интонацион рәвештә. Булды чиста булмаган ноталарында булды. Менә әзрәк булышырга кирәк, ярдәм ит. Чөнки Бұлай да жыртынмағанда тігі сөздеріні қабыл ету ауырақ. Шуңа күрә қайбір сөздеріні, қайбір түгел, мұхим сөздеріні, оларны интонацион рәвішті жеткіре білерге керек, дейсім келе. Лина? Знаете, есть артисты, которые делятся на артистов-солистов, а есть артисты, которые являются либо бэк-вокалами, либо участниками группы. Вы всю жизнь солистка? Да. Но вот для солиста необходима харизма. Такая яркая индивидуальность, особенность для того, чтобы запомнить. Пока у меня ощущение, что вы
хорошая солистка группы. Сөйлегенде де Вот дауысының прям сипящий реально. был Так кызыл, да, собрать такой? девичью группу вокруг вас, и Сөйлегенде вы очень там? неплохо смотритесь. Потому что Очень это неплохо, сольная значит. история. Нужно так достучаться туда, куда-то далеко. А у вас пока все это очень в режиме ансамбля у вас звучит. Поэтому вот просто подумайте об этом, может быть, вы, так сказать, найдете какую-то опору, силу. Для того, чтобы быть солисткой, нужна сила и опора. Да, пока я вот вас ее не чувствую. СССР өзіңізді бек Чуть-чуть, когда вот титр выходит, звук потише, чуть-чуть. Иногда, когда шетелден келген озған апшаған мен сізден күткен башқа материал юғарырақ дәрежеде деп айтасыз менде қызығырақ материал күткен едім сіз шықтыңыз да тақмақ кебек жырлай баштадыңыз әмма сәхне сізге бек келіше Шеберлігі һәм буйы һәм фигурасы бойынша 100%. Данир? Чиста тотармы өзің, шуны гына беләсем килә инде. Бір җиденче бабам үзбәк, я... Я понимаю, тебе было тяжело поднимать ее голос, вытаскивать, учитывая, что она микрофон не подносит так, когда отвечает. Тавышында, ну, энергетика дигән әйбер бар әле. Менә ул миңа җитмәде. Güzel. Jüri биргән бәяне ишеттең, хәзер аларның тавышларын тыңлап китәбез. Тавышы бар. Тавыш бирү. Ничек үтә, үтмәй? Үтә. Мен үткәрмим. Мен үтә димем. Жюри үткәрмәс кебек тоела миңа. Бу не шуракта ниндидер неоднозначный, Я тавышы бар, җырдан да бирегә җавап бирергә икеләнеп чыкты. Мен уйламыйча үтмәй. Үтмәй. Процедурасы башлана. Алар сезгә алга таба үткәрәләр, юк. Зөлфәт әфәндем, Мен мөмкинлек бирәм. әфәндем сиңа алга таба Үтсен инде. Плюс Мен мөмкинлек бирмим. Yok. Elvina. Şu an hatırladım. Ne söyledi? Yok деп әйтте. Yok. Данир. Мин мөмкинлек бирәм. Молодец. Хәзер инде әйтәм, мин сине İki харизманы кеше чыгарам yok диye. dedi. İki кеше yok dedi. Лина. Ну, я свое мнение сказала вам, да, поэтому я жду вас как солистку. А сегодня шанс я вам не даю. Я не гадам. Güzel. Рәхмәт. Biz сиңа уңышлар телибез һәм проектта сау булыгыз. Динар адресini yazdılar, Instagram'da tavalasın şu kadar yazdılar. Да, yazırsın. Bayıldım. Син дә бәшеп үттең. Я. Давай. Все, Уңышлар теләйбез. Видео танış. Kameranı buraya geç malay. O zaman yapmış sayınayım. Abdülfet sen. Bu dünyadan hiç de duymayayım. Ulan öyle misal saçın pek öyle olduğunu saklıya da daha başlayın. Тяжело оставаться собой, исполняя другую песню. Hadi, gençler olun. Прикольно это. Jüri yılmayınca Ну, davuşu anlatayım. Yok, bizim yolumuzda davuşu var. харизма var. Просто то, что копирует Харизма var. Поведение. Энергетически var. поведение и жерловод. Уверенно, начинаю уверенно. Уверенно тайм. Рамис хисләнеп кенә киткән иде. Рамис. Мотор чыкка булганда без сүндердек, әйме? Булай. Пакет булды, уверен. Айдар абыйны тыңлабыз. Уверен. Басып торып шул жана кыршып диген. Уверенно. Гәүдәсе. Biraz qarab yaratayım. Шул очрак инде монда теге менә гәүдәң булмаса да тавышың бар. Рахмат, Виктор. Массасы Вроде перевод захвалил. Яшьрәк вариантта. Гәүдәң булмаса да тавышың бар ди. Эльвина. Нәрсә әйтәсем килә? Бик шундый
Позитив номер булды бу. Үзең матур, тавышың матур, кыяфәтең матур. Бик рәхәтләнеп карап утырдым. Инде үземнең фикеремне соңрак әйтермен. Филус, нәрсә диярсең? Беренче тапкыр күрем түгел. Бүтән конкурсларда шулай күргән бар иде. Һәм инде шулай булып чыга иде. Мин хәзер күзәтеп барган кебек. Синең үсешеңә ул вакытта уялып кына чыга идең. Хәзер инде берникадәр теге Син аны беләсең каяндыр, әйме? Конкурсларда очратканым бар иде. Шуңа күрә беренче күрешүм түгел дим бит. Һәм кыюлык алган соң, ләкин монда килеп бу җыр минем начар дип әйтмим. Ләкин син яхшырак булдыра алганыңны, яхшырак үзеңне яхшырак яктан тагын зуррак мөмкинчелекләреңне күрсәтердәй җырчы икәнеңне беләм. Менә шуларны күрсәтсәң, бәлки яхшырак та булыр иде. Зөлфәт абый. Бу җырның авторлары кем? Бу җырның авторлары сүзләре Гөлфия Шакирова, көе Илнат Фархуллинныкы. Менә ул яхшы гына җырлар яза бугай ул җегет име. Әмма менә монда менә бу очракта минем һаман теге шул менә тавышы әйбәт менә бу егетнең име, әмма материал юк. Әйбәт кенә шәп кенә җырлый белә торган артист булырдай кешеләргә бездә рәхәтләнеп җырлардай җырлар җитми. Шулай бит Филус име. Материал юк, алар менә бер-берсенә охшаган җырлар, бер-берсенә охшаган җырлар. Лина, ваше слово. Знаете, вот просто как совет. Дело в том, что уже из грандиозного опыта работы с артистами есть очень хороший момент, который артист должен помнить. Это веселые песни мы поем с грустинкой, а грустные песни мы поем с веселинкой. Тогда получается второй план. А вы начали, все понятно было изначально. И отсюда исполнение превратилось в такое, знаете, немножко, ну такой как скетч. Мы же говорим про артистизм, говорим про вокальный конкурс. Поэтому если вы будете вот тут, песня, казалось бы, веселая, должны быть разные песни, веселые и так далее. Вопрос исполнения. Если вы несете веселую песню, то тогда вот тут должна быть история, которая немного печальная. И тогда мы, как зрители, вас проникаемся, мы не можем понять вашу тайну и следим за вашим вот даже движениями, понимаете? Вам вот этого не хватило. И поэтому в целом это у меня было ощущение, что я на конкурсе «Минуты славы». Но ни в коем случае, как на конкурсе вокальном. Рахмет, Рәмискә бергә бәягез өчен әйтегез тавыш бирик һәм Рәмиснең алдагы юкмы икәнлеген ачыклап. Зөлфәт әфәнде. Үтә. 50-50. Үтә булмый. Жыры мотор. Тавышы бар, кыяфәте бар. Материал можно и поменять. Материал я поспорил, конечно. Үтә. Меня что удивляет меня, безумно, возможно, не развито был такая. Современное звучание? Современное звучание, mesela көбісі келе теге классика білен неге дейме. Бүтін көбісі 80% жетмеш. Мына теге өзіміздің орыс эстрадасын қарасақ бетінде түрлі жанрлар келеді. Жайкны теге рэп болсын, мында эстрада болсын, джаз, теге түрлі. Джаз вообще очень мало. Техно, нелі ашылы форматлар. Ну бізде, мне кажется, өзімізде теге ошибка. Өзімізде материал S. Потому что мындай жерлар кіреді. Бейі тұрған, көңіл аша тұрған, более... Бәлки ана келелерді сен стоим то, что people хавает, а не то, что продвигать надо новое звучание, деген. Заходят более банкетные песни, к сожалению. Абсурд. Мүмкінлік бересіз. Филус. Берем. Бірге өтмейсі. Бұйылға мүмкінлік жоқ. Ничего себе. Эльвина. Берем. Мүмкінлік берем. Білмейші. Бірге ике тауыш қаршы. Данир. Материал не тот, В этом и проблема. Рәмис. Миңа қалса, менә Филусның сүзләрен әйтәсем килә инде. Мин беренче тапкыр сине күрәм. Беренче күрүгә инде Филус тагын да яхшырак булдыра аласың диде. Менә шул алганыңны минем күрәсем килә, шуңа күрә мин мөмкинлек бирәм. Икеге ике кеше әйе диде, ике кеше юк диде.
Лина Халид Кыш Таушин Пиряща Хазир. Я вам шанс даю. Молодец. Прошел? Ну, нормально. Ну, Уже не получится. Взять пример, она опять, она... Ладно. Ясынlar. İnsaf. Абля, эстрадный журналистик вам получаем брейком. Фалом журналистная. По-формому? Да, по-формому. Давай, и... Какой зажатый. Давай, давай. Елочка? Эй, прямо. Не стеснялся. Филюс, видайте, давай. Айтыңыз дуэт işlep koyayımız mı? Филюс Кахиров, Хамиль Сав. İmprovizasyon rəvişdə. Tege шығарымызды айткен ең, Филюс шығашат деп. Biraz sırası öyle ben Filus'un tavşını aşağıladım. Rahmet İlsam. Sizinle sağbulaşamız. Şoyaram, tır. Bir koyada gidelim. Rahmet edip Rizam olur. Zülfet Efendi, derse Bu Brayt'ın üzerine tukuyum. Tavuş birinde keten mena big şadı. Big şadı. Jigitlerşe, tatarşa. Данир, bu Балык жыры, ну, нәрселеріне әлігі уақытта менің нішке көңіллерімнің қылларын тибірендірді. Сен қазір етмейсің, бұл бет 60-шы yıllar. Міне еттермейм қазір. Просто мына мен көз алма келер. Мен қойдам қағазын арқайға. Әне етесексің, диванан инде жігітіні кірттірмәлін, әзірексің. Ішлерген. Әлі тігі қызлар үшін ләгәшәк әлі мен. Bu yigit için ilekmesin deysin indi. Şulay deyip öyle. Rahmet Danir, İlvina. Қуанлық жыры. Yok, тауышына келгенде менің ғұмымен мен бик яратам қуанлық жырлары. Тауышы шәп, күшлі, яш. Неше яшсың а? 18 yaşına ne bara? 18 yaş. Şamanayım. 18 yaş kile bitelim. Тауышы шәп, тембры матур. Бар, ну, менә тауышына келгенде.
Әмма дә ләкин менә мин карап торам җырны, менә аның бар теге тиз җыры булды бит инде җырның. Ике төрле характер бу җырда. Ә ул үзгәрмәде сыман тоелды миңа. Менә ничек чыкты? Үзгәрмәде ул. Үзгәрмәде. Ага, Минем әйтәсе калмагандыр инде. Без бит бар инде, бар. Дөресен әйткәндә, 18 яшь, әле яшь инде ул. Әлбәттә аның тәҗрибәсе юк. Җырның әкрен беренче куплеты әкрен бара, анда кемнән тыңлап өйрәндең микән асын белмим. Әйтмә дә кирәкми дә, аннан соң коллегаларым ачуланырга мөмкиннәр, шуңа күрә бераз ноталарын да карап шәрә кирәк һәм элекке башкаручыларны тыңларга кирәк. Менә ушул Илһам Шакир, анда үзгәртергә кирәкми. Мелизматик белән үскә китәсе җирендә, киресенчә нотасы буенча син аска китәсен эшләпте. Ул халык кием бозырга берничек тә профессионалның да хокукы юк. Хокукы да юк. Әби беләм кемне тыңлар. Ансы белеп кенә калыр. Шуңа күрә элекке җырчыларны тыңлап өйрәнергә кирәк. Бу кемнәр менә бүген телевизордан без карап утыра. Һәрбер җырчыга әйтәм, бу халык җырларын элеккеге безнең дахи бөек җырчыларыбыздан гына өйрәнергә кирәк. Чөнки без бу җырларны бозырга берничек тә беренче хакыбыз юк. Лиза, что скажете? Андай тавышың бик матур. После вашего высказывания уже начнем. Слушайте, я понимаю, что я попадаю куда-то в великое. Тут так все прям. Но можно я буду немножко злой? Ну, кто-то должен быть, правильно же? Согласитесь? Вам 18 лет, я уже говорила. 18 лет надо выглядеть, чувствовать, подавать себя согласно с этого возраста. Понимаете, бабайкой быть это слишком рано. Поэтому ощущение, когда вам сказать, сколько вам лет, все 18 такие, да ему еще 18. А чего радоваться-то? Вам 18 лет, вы должны и подавать себя как 18 лет. Потому что, как вы поете в 18 лет, это ценнее, чем то, что, грубо говоря, вы себя представляете большим бабайкой и такой поет песню. Я вас умоляю. Наоборот, хорошо. Для молодежи хорошо. Вы подаете хороший пример. И вы это делаете хорошо. Но ваш сейчас внешний вид обманывает нас. И поэтому, соответственно, получается, вам не 18, на вид я могу вам дать где-то 26-27. Такой, знаете, ну реально. Это категорически нельзя артисту. Артист должен все-таки чуть-чуть соответствовать. Иначе я вам задам вопрос, что вы будете делать 26 лет? Такой пузик, вы уже будете уходить такой, да? Нет. Покажите пример 18-летнего шикарного артиста, который так пройдет прекрасно. Плюс у вас была удачная песня. Медленная. Вы отлично переплатились. Все было, инструменты актерские работали прекрасно. Но вот этот момент, который помните об одном, что вам 18 лет. Тавыш бере башлыйбыз. Мен сендеш. Белин, мында хәзер Тәдер тавышы. Белмәсәме, дигән кебек, Ленинның сүзләре шулай. Менә дөреген. Ну yok, кайчакта бит алар күбрәк бер. Ну если тут все дадут, да. Хәзер прислушается да инде. Үтми дияшекләр. Жир мощный, ну, ой, как сказать. Исполнение хорошее, голос есть, но так нет формат, но пройдет. Илюс. Мөмкинлек бирәм. Эльвина. Мөмкинлек бирәм. Данир. Мөмкинлек бирәм. Лена. Ну, поскольку уже очевидно, что вы стоите в лидерах, я из-за костюма скажу нет. Порадуйте меня в следующий раз. 18 лет вашим кайфом, чтобы мы просто глядели на вас и радовались. Дайте радость нам. Сегодня я вам шанса не даю. Улыбнись, улыбнись. Biz baştan cinne, başı ağzını temizler cinne. Давай. Monşı. Şular. Bu diye şanslı. Сейчас кипит. Gülümsürüp güne
Ой, вокал. Коллегалар, кім баштай ала, кімнің фикри әзір, һәм кім хәзер микрофонны қолына ала. Будете вообще известны? Бик матур тембр. Позорники. Белә уйнамайды. Кемдер белә, кемдер Әмма юк. да ләкин миңа ничектер бу җырда динамика җитмәде кебек. Барысы да шулай бик матур гына, шишмә апас. Әмма да ләкин минем булып ташый тавышыгыз. Әмма да ләкин менә әзрәк миңа җылылык җитмәде. Хәрәкәтләрме җылылык? Җылылык җитмәде. Аннан соң ниндидер контакт булмады шикелле. Менә шулай диде, бу җырны мин башкарырга бик яратам. Шуңа күрә бу җыр миңа бик якын. Менә шулайрак фикерем. Рәхмәт. Филүс, сиңа җылылык җиттеме? Миңа да менә тигез генә. Менә бу җыр ул татар җырларын барсында менә әйттеләр бит, минем фикерем джазга салырга ярамый мәсәлән. Менә бар төрле проектлар, кайда бүтән татар халык җырларында джазга салып куялар. Ә менә бу җыр аны нәрсә эшләтсәң дә ярый. Миңа калса ул төрле нигә бара, юнәлешкә. Әйбит, шу уникаль җырларның берсе. Һәм бу җырны булай басып кына, теге матур гына әйтеп җырлый торган, ну, матур гына дип бәлки дөрес әйтмимдер инде. Булай гына җитми. Хәрәкәтләр җитмәде. Монда хәрәкәткә түгел, подача. Монда менә излисең икән бәгыреңне. Әйме, син эндәшәсең икән, син эндәшергә тиешсең, әйбәтләр. Аны хәтта Илһам Шакиров классик юнәлештә җырласа да уланы, ләкин ничек җиткерә уланы? Ул бит чыннан да Илһам абыйга ышанып куясың. Менә шушы миңа җитмәде. Лина сидит, соглашается, говорит да. Согласна, слушайте, да, абсолютно полностью согласна. Но если говорить про ваше исполнение, да, не ссылаясь на источники, не ссылаясь на аранжировку именно этой песни джазовой обработки, честно говоря, я вас так и не поняла. По большому счету артист выходит, это не важно, на кастинге или на концерте, первые 15 секунд он должен произвести впечатление. Это такое универсальное время, которое, знаете, вот захватить внимание. Потом уже, если захватываешь внимание, мы начинаем улетать, смотреть лампы, я не знаю, все что угодно, операторов и так далее. Вот в вашем случае первые 15 секунд вы мне не захватили. Вам не удалось это сделать. То есть, что вы были? У меня бик таныш җыр, мин аны безнең татар сәнгатендә дип әйтик инде. Беренчеләрдән булып степ белән берлектә теге беренче генә әйтүем түгел инде, тавышым минем дә әллә ни түгел. Шуңа күрә теге җырлап бетерә алмасаң бии бетер дия миңа Салават абый. Минем андый наставникларым булмады. Шуңа күрә мин әйтәм бит, мин тыңлыйм сине, мин тавыш буенча түгел мәгълүмат бирә алмыйм, бәлки ялгышамдыр. Менә Илгин әйтте бит, югыйсә түбән тембран яхшы дип. Тик мине дә алмады. Ул бит җырны аранжировкасында күңеллерәк итеп була иде. Исполнение тоже теге үздереп җырлап була иде. Ә синең теге просто мин барам машинада релакс FM менә тыңлап барган. Бу җырга йокыга баса башлаган иде. Фирхат әфәнде, ни дияр фикерләрен җөпләп сүзне аңа тапшырып. Миңа калса төрле стильләрдә җырлап карасаң чыгыла икән бу җырын дигәннәр, рок версиядә тыңлап карасаң, эшләп карасаң, теге безнең белән катнашканнар кайнарлар шунда эшләп караса, гауга шунда эшләп караса. Не гауга дисең, гауга. Гауга. Һәм дә Һәм алкада тей. Без дорог эшләп карыйбыз. Гаражларга әйтергез тәгә. Ярый, Меня шиво даже джазовый формата. Понятно, 50 на 50, но... Мен экстрасенс үтми. Мен Барса юк дишек. Мен просто экстрасенс. Верьте мне. Алда парада. Надо проверить через датчики вот эти. Надо, он надо так было. Әле юк бала фикер Уж мотор икән. Алдан ашып фикерне башлагыз. Шундан
Başka bir söz aytamayman. Рима, жюри ағзаларының fikirlerini bildik. Енді тауыш беруге көшейік. Олар сиңа алдағы этапқа өтәргә мөмкинлек бирәме, юкмы? Хәзер барысын да беләбез. Mümkünlük vermem. Илюс, Mümkünlük бермейм. Эльвина, Екі кіші уже жоқ. Мөмкинлек бермейм. О, все. Даниэль, Bu әйбер сине көчәйтәчәк кенә бары тик. Мөмкинлек бирми. Лина, Я шанс иде. биш кеше, бишесе дә юк. Экстрасенс, все. Так, итәгә писанчы да. Куямы бар. Биште, кичке биште. Онда экстрасенс Давайте, давай, бомбу давай. А бүгін алтыда. Bunu da işte. Öyle. Güzel mi? Evet. Satılıyız. Раз halinde karı iştirefsiz olamaz. Tavuş. Tavuş olmayın. Azalya verin. Orada o şey. Burada Azalya. Azalya değil. Azalya. Azalya. Розалия, попой. Не дали жирно, пожалуйста. Попой. Рахмет, Алине. Алине өзінің анкетасында жазған еді, жырлағанда мен өзімнің энергиямды берем. Аны тамашалар ес. Энергия алырға тілеймін. Энергия алырға. Ма Эльвин нашли жара. Алдым. Бәлки мен ойлаймын, оларға эмоциямды еткіре алмадым. Башка Эльвина бой. Еткіре алмадым деп ойлайсың. Әйді олардан сөйлейміз, қанбарысында білеміз. Зильфет абы, эмоциясын еткіре алдың. Afganistan. Эмоцияларны жеткіре алмадым дейді. Что-то өзі сама в себе не уверена. Siz Tatarcha jırladınız bit hazır. İyi. Peki сөйлешкенде башқұртша сөйлешесіз, е? Şiirimin avtoruyum. Мен. Mine siz onda mine biz uçraştık birge. Мы встретились вместе. Дегенлерine Biz uçraştık bu. Biz uçraştık. Еще бірге? Это уж понятно, біз uçraştık. Встретились. Onlara ol çıtma деген söz bularga tegişen de sizden jadayım. Sen yon çıtma деген belki deyip işte. Понятно. Жофалама дейсіз ме, юн сұтма? Алжытма может, ян çıtma, алжытма. Не мучай. Юн сұтма, Даня. Я фалама. Осознанно, Как ты чувствуешь такие слова? Материал, профессиональный композитор. Зульфат абы шуна да менә нәрсә әйтәсем килә. Бу кызның шундый мотор. Тавыш. Бүген без беренче ишетәбез мондый тавыш. Әйе. Миңа калса, әле ул эзләнүдәдер дип уйлыйм мин. Чөнки аңа башка җырлар биреп карасак, башка авторларны гына аның белән эшли башласак, миңа калса шундый кызыклы продукт. Mümkünlükleri var. Tavuşun. Әйе. Синең якташың Филус нәрсә дип әйтер икән? Менә коллегалар әйткән сүзләрне үзем дә уйлап утырам. Беренче авазы әле сәхнәгә чыккач та мәйтәм тембр китте, шундый түбән. Анда әле ачылып бетмәгән күпме ахаңнар дип әйтмәсәм, әле безгә җитеп тә бетмәде. Бәлки ул җырның башында шулайдыр да уртасы азагы бар, бәлки анда ниндидер бер
ачыла торган урыннары бардыр алсында белмим. Может быть, тагын ниндидер бәлки шунда ачыласы булгандыр. Бәлки бу җырны тыңлап кирәк булгандыр. Шуңа күрә, ләкин эмоцияларны барыбер җиткереп бетермәдең, ансы үзеңдә әйттең, ансы да бар. Шуңа күрә, белмим, менә хәзер коллегалар тагын нәрсә дип әйтерләр һәм нинди нәтиҗә чыгардылар. Данияр бик җитдиләнеп утыра әле, бик җитдисен Данияр. Анкетада әйттеләр теге, ярата эмоция белән бүленергә. Эмоция бит минем өчен барыбер. Ул жаңа монда эмоция җибәрде. Ул миңа менә шундый җибәрде. Ну, бая теге Сүлпән җегет белән Эльвина әйләнеп кергәч әзрәк үзгәрде бит теге җегет. Может, мин дә Син дә әйләнеп кергәнче буласың. Лина, позволим Даниэру, он хочет тоже станцевать или спеть. Лина ханым тәҗрибәсе күп, ул нәрсә әйтер инде. Мин просто Все. Может, не будем рисковать? Алина, Даниэр синең яныңа чыгарып, җырлатса, башка эмоция барлыкка килер дип уйлый җырлаучылар һәм Даниэр үзе. Эшләп карыйбызмы бу экспериментны? Әйдәгез хәзер экспериментны тормышка ашырыйк. Даниэр Сабиров һәм Алина. Почему я делаю это упражнение для вас и почему Даниэр вышел? А у меня ощущение, что вы слишком себе. Хоть вы и написали, я даю энергию и так далее и тому подобное. А мне вот не хватило вашего обмена. Вот не хватило. У вас все красиво. Мне очень нравится ваш тембр. Хороший. Вы очень красиво смотритесь, правда, такая вся. Вот вам не надо двигаться, но вы отдаете, вы видны, понимаете? Но меня интересует, поскольку у нас будут конкурсы связаны и с дуэтами, там, да, и с ансамблем. Короче, нужно... Все равно сцена это такая вещь, она... Да не доверил контролировать. Даже здесь. Поэтому задание такое. И тебе, Даниэр. Ух ты. Такое задание. Вы сейчас вдвоем, она поет, а ты вместе с ней. Оттуда вы поете, все точно так же, доходите вот до сюда, до нас. Ваша задача передавать друг другу стаканчик, не пролив ни одной капельки. И если я увижу эту капельку на полу, я эту стакан вылью вам на голову. Снято, что ли? Одну капельку, хорошо, Филюс, Я вот так хотя бы хорошо, поймаю. ты поймаешь на воздухе, отлично. Ну, я эксперимент слышу, что я ничего не вылью, но для того, чтобы вы понимали, вот это вот я хочу для вас специально это сделать, чтобы вы, передавая стакан, вы понимали, что это энергия, понимаете? А Даниэр в этом плане великолепный партнер. Но вы ту стакан тут тоже Смотри, не пролей. Все детство меня мама ругала из-за того, что я всегда проливаю. Шатыр деген сөзін ешіткеніңіз бар ма? Менің мына қошаматым шатыр еді. Валла. Решается все. Кто-то пьет тихонько. Филюс, уйди. На стакан смотрите. Я вот bir kolu bilen tutsa olur mu? Gel. Передавайте. Уже как бы Вообще по-другому, да? Да. Уже прям мурашки пошли. И у него такой Ой, голос вибрато потрясающий. пошло прям. Реально лучше начал петь. Прям глубоко. Давай, вся в стакане, давай, Надо давай. ушли. Давайте, сюда. И ставьте вот сюда. Она вроде о песне не думает. Концентрация внимания, силы и энергии в одном месте выдают вот это. И у нее прям Она такой- поставит. Где-то больше дает. Потом у нее голос держится, она не сбивает, такой Вот реально красота. даже лучше. Браво, ты гениально. Это очень Спела. сложное упражнение, у меня не все артисты это Прям исполняют. вообще Элемент просто энергетики. Даже не все артисты смогли А сделать. ты как там себя чувствовал, скажи? Ой, очень. Я прям волновался. Потому что вдруг я за стаканом сижу. Хорим ты стаканами там. Филис Вот, Алсун ишипте карады, üstten әзрәкенә киметеп, әллә Лина өстәп барыбер суны салды. Вы поняли, да? Вот вы сейчас сделали очень многое. А если представьте потом, когда будете, вы же не будете со стаканом ходить.
Представьте, что он у вас, вы как бы этот стакан передаете всем, кто присутствует в зале. И у вас это получается великолепно. Вы просто красивы в этом. Тауыш бирүгә әйе? Yok. Kilese turga utsa şirek bilen ötüp kararız. Наташка. Татарча. Зөлфия абый, башны без сездән. Жиде затлы тавышыда. Үтә. Аны үткәрергә кирәк дип әйтәбез. Bizde tavuşu var. Мөмкинлек бирәсез. Филус. Bu kadar кыю булган. Yok, ol тавышы барда мына түгел, это цепляет. Еще мой один претендент на финалиста. Да. Женская солидарность, давай. Смотря как она Эксперимент. Эльвира. Мөмкинлек бирмим. Мөмкинлек бирмәй. Икегә бер. За что? Нәрсәгә? Бергә суларга бардыгыз. Сезне бик күп әйбер бәйли. Минем Бергә сулардан кайттыгыз. Мин инде нәрсә дип әйтим инде? Бирәм. Бирә? Рәхмәт. Әлегә эшкә берендеме? Алина? Слушайте, ну я даю, конечно, шанс. Инстаграмда табамын. Вообще. Не, вообще классно. Блин, Башкириядан топ-ой кешеләр җыйган. Мәктәбе кешеләре Потому что Башкортстанга якын. Кәнәфиләр буш, Не, реально, янсалары таралышты. прям цепляет. Прям это вот открытие сегодняшнего выпуска. Ну и, конечно же, монтажер. Монтажер. Прям.